Кешке 9 ярты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кич, хәзер булачак темалар турында. Шүплекләр махсус камера күзәтүендә. Газельләр, КамАЗлар килеп мусорларын ыргытар контейнерга. Закон бозучыларны ничек ачыклаячаклар һәм нинди штрафлар яный булар хакында Нияз Рахман. Лейкозга каршы контроль көчәя. Сөт хәзер сәламәт сыерлардан гына. Бу сыерлар безнең изолированный от обществода. Әлмәт фермерлары терлекне лейкоздан ничек арындыра һәм дәүләттән нинди ярдәмгә өметләнә ала? Филүзә Хәмидуллина. Татарстанның 17 мәктәбендә атна буена балаларның физик әзерлеге тикшерелә. Бу хакта тулырак Илшат Әюбов. Эссе язып җибәр һәм журналистика югары мәктәбендә ТНВ хисабына укы. Жюрига шар өчен иң беренче чиратта креатив булырга кирәк. Әйдә ТНВга конкурсының беренче туры хакында Айгөл Бәдретдинова репортажында. Бүген Мәскәүнең Үзәк клиник хастаханәсенең матәм залында күренекле сәясәтче Василий Лихачев белән хушлаштылар. Дипломатлар, депутатлар, сенаторлар, фән эшлеклеләре дуслары Лихачевны халыкара дәрәҗәдәге шәхес дип бәйли. Ул 90нчы елларның Булгавыр чорында Татарстанны мөстәкыйль итүдә Мәскәү белән дипломатик сөйләшүләр алып баруда актив катнаша. Белемле, бәхәскә кермәүчән кешеләр белән дустана мөнәсәбәтләрдә иде дип искә алалар аны. Василий Лихачев белән иртәгә көндезге унда Дәүләт филармониясендә хушлашачаклар, ул башкаланың Арча зиратында җирләнә. В 36 лет стать заведующим отделом одного из крупнейших обкомов партии – это не каждому дано. 36 яшында партияның обкомында бүлек җитәкләүне һәркемдә булдыра алмый. 40 яшында ул Россиянең алдынгы республикасында вице-президент, ә 47 яшында Россиянең махсус илчесе булды. Үзәк сайлау комиссиясе эше аңа бик кызык иде. Эшнең иченә керә иде. Конфликтка бармады. Һәркемне тыңлый һәм ишетә белде. И всегда улыбчив. Про кого всегда можно было сказать, что это жизнелюб, человек, который любит жизнь. Ул тормышны яратып яшәде. Яшәп, яшьнәп калырга ашыкты. Радостными глазами это про Василия Николаевича. И он был, знаете, вот очень таким легким, что ли. Ул бик җиңел кабул ителә торган кеше иде, аның зур вазифада эшләве бер кайчан да сизелмәде. Бывает так, что ты увидел человека один единственный раз и всей душой его принимаешь. Кай вакыт кешене бер тапкыр күрүгә бөтен күңелең белән аны кабул итәсең. Василий Николаевич нәкъ шундый кеше иде. Ул үзеннән яктылык таратты кебек. Туры мәгънәсендә аның янында җылы иде. Ниһаять Татарстанга яз килеп җитә. Синоптиклар фаразлавынча, иртәгә 10 апрель көнне республиканың кайбер районнарында көндез температура 17 градуска кадәр күтәреләчәк. Гәрчә төнлә -3 градус булса да, пәнҗешәмбе белән җомга көннәрендә тагын да җылытыр. Температураның 14тән алып 19 градуска кадәр үзгәрүе мөмкин. Аязучан болытлы һава, яңгырлар көтелми. Җомга көнне генә Татарстанның көнбатышында кыска вакытлы яңгыр булуы ихтимал. Бик көттем язны. Чөнки кыш көне ардыра ничектер, салкын тойдыра. Балалар авырый, язны бик көтәбез, җәйне дә бик көтәбез. Мин пробежкага чыктым, җыл көннәрне озак киттем. Уже апрель, а снег все валит и валит, хочется теплоты, солнышко, чтобы гулять можно было подольше. Елмайыгыз, сезне яшерен камера төшерә. Бу шаяра түгел. Республикада чисталык 2 айлыгы башланды һәм экологлар закон бузучыларны камерага төшереп терки. Инде Татарстанның 20 урынында шундый җайлама урнаштырылган. Бүген чираттагысын Казан янындагы Привольный бистәсендә куйдылар. Шүп темасын Нияз Рахман дәвам итә. Шүпне кайлардан алып киләләр менә бу урынга? Ничә бистәләр? Бөтен җирдән. Менә бу урамнар, истәге урамнар. Привольный бистәсендә яшәүче Фәнис Әүхәдиев бала белән урамга чыга торган түгел ди. Янәшәдәге шүплек яз көне экологик куркыныч урынга үрелә. Карасыннан чыккан шүпчәр, монда ташлаган төзелеш калдыклары, тулган контейнерлар. Ну, 5-6 ел менә качан бер ишек куйдылар, мәчет куйдылар. Шуннан бери шулай тора. Монда теләсә кем шүп ташлап китәме ничек? Ну, монда любой кеше сез ташлыйсыз, мин ташлыйм. Монда охранник юк. Әлеге мәйданга барлыгы 5 контейнер урнаштырылган. Халык исә шүпне монда якын тирә бистәләрдән алып килә. Еш кына алартыла һәм нәтиҗәдә халык шүпне контейнерга түгел, нәкъ менә аның яншәсендә ташларга мәҗбүр була. Бу исә төп проблемаларның берсе ди экологлар. Нәкъ менә шундый хилафлыкларны бетерү өчен фото һәм видеога төшерү җайланмалары куела да инде аппарат ялсыз эшли. Фото-видеога төшерә торган җайланма бу автоном режимда эшли. Без аны кабызып куябыз.
Бүгіннен янашадагы бағана башына әділер үстен бұл шүплекті түшіріп тұрсынға кім мында келе, һәм ките, әкім тиешлі уранға ташламай, борсы да экологлар көз алдында. Машиналар арқылы, госномерлар арқылы аларны ашықлайбыз. ГАИ хезмәткәрләренә запрос ясап, алар белән бергә хуҗаларын белеп машиналарның хуҗаларын үзебезгә чакырып, аннары административ расследованиялар ачабыз. Әлбәттә, нибары 5 контейнер моның кадәр шөпне сыйдыра алмый. Привольныйның үзендә генә 12 мең кеше яши, шөпне янашадагы 4 бистәдән алып киләләр. Отдел благоустройства обслуживает эту площадку. Монда шәһәр оешмалары хезмәт күрсәтергә тиеш. Чиста шәһәр логистика белән шөгыльләнә, ләкин аларның бирегә килеп чистартырга урам себерүчеләре юк. Шөп монда төрле җирдән килә. Шәһәрдән дә ремонт ясаучылар ташлый. Нәтиҗәдә төзелеш калдыклары җыела. Камерага эләгүчеләрнең штраф көтә физик затлар өчен 1 меңнән 2 мең сумга кадәр, юридик затларга 30 мең, вазифаи затларга 100 меңнән 200 га кадәр. Узган елда да 103 беркетмә төзелгән. Быел 20дән артык закон бозучының изенә төшәләр. Алга таба экологлар тагын шундый 11 җайлама сатып алырга җыена. Нияз Рахман, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Ана көздән язга күчерделәр. Быел Россия Халал Экспо халыкара күргәзмәсе Казан Экспо үзәгендә үтәчәк. Ул халыкара икътисади саммит көннәрендә 24-25 апрельдә уза. Быел 5 меңнән артык кеше килү көтелә. Беренче тапкыр яшь эшмәкәрләрдә катнашачак. Оештыручылар Татарстанда җитештерелгән халал продукцияне башка илләргә дә чыгарга ниятли. Күргәзмәгә керү түләүсез, хәтта аерым автобуслар җибәрү дә каралган. 2020 елга республикада лейкоз белән авырган бер сыер да калмаска тиеш. Республиканың баш ветеринары бүген хуҗалык җитәкчеләренә шундый бурыч куйды. Алар Әлмәт районына килделәр. Хәзер республикадагы мөгезле эре терлекнең 11% лейкозлы. Татарстанның көньяк чыгышындагы районнарында бу сан 20%-ка ук җитә. Контрольне ничек көчәйтмәкчеләрен Филүзә Хәмидуллина белде. Бу сыерлар безнең изолированный обществода. Бүген Актау хуҗалыгындагы 68 сыер карантинда, аларда лейкоз. Сәламәт сыерлардан аерып асрау әлегә бердән-бер көрәш ысулы ди мал табибы Сәгыйть Харисов. Узган ел хуҗалыкта 70% сыер авыру булса, быел бу күрсәткеч 40-ка калган. Чирләрне аралап алырга һәм раздельне асрарга кирәк. Икенчесе искусственное осеменение. Аннары өченчесе бузауларны регулярно плановый тикшерергә. Дәүләт та хуҗалыкларга ярдәм күрсәтәчәк. Лейкозны башлангыч чорда ук ачыклый торган кан анализы өчен республика бюджетыннан акча бүленә. Әйтелде, ПЦР анализларын бушка ясыйбыз дип. РПК менә единственный ярдәм белән шул булачак. Инде менә шул ярдәм номинаны бик зур ярдәм дип саныйм, ул бик кыйбатлы анализ. Әлмәт районында бүген 19% мөгезле эре терлек авыру. Шәхси хуҗалыкларда бу сан тагын да югары. 750 башта лейкоз. Авыру сыерларны авыл халкы отышлы шартларда сәламәт сыерга алыштыра ала. Әгәр дә ки племенной ала икән, 40 мең. Шуның өстенә, әгәр дә ки бу алыштырды ширде малын яңа чиста поголовье чиста мал алган чиракта, аларга 10 мең өстәлеп бирелә акча. Әлмәт районында каралган кем мал сатып ала тана сыер, аның өстенә еще бюджеттан районнан 15 мең тана акча өстәлеп бирелә. 2020 елга кадәр республикада мөгезле эре терлекне тулысынча лейкоздан арындырырга республиканың баш ветеринары Әлмәттә узган киңәшмәдә шундый бурыч куйды. Чөнки әле безнең бүгенге көндә безнең законыбызда бик ул мәсьәләгә килеп бетә торган түгел. Чөнки менә соңгы вакытларда таможенный союзның регламентлары бик каты көчәйтелделәр. Һәм алга таба инде без инде лейкозлы хуҗалыкларда бер нәрсә дә эшләмичә, шөгыльләнмичә генә безгә яшәргә мөмкин булмаячак. Республикада һәр 10-нчы сыерда кан авыруы. Көньяк-көнчыгыш районнарда бу сан 20%-ка җитә. Димәк, чарасын күрмәсәң, алга таба туктатып булмаячак. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Ишек алларында ук бүке. Иртәнге якта машина белән чыга торган түгел. Башкаланың Рихард Зорге урамының 41-43 йортларында яшәүчеләр өйләре яныннан ерак китә алмый. Чөнки берәүләре балаларын янәшәдәге мәктәпкә алып килә, ә менә башкалары эшкә ашыга. Андагы хәлне исә Нияз Рахман күреп кайтты. Рихард Зорге урамының әлеге ишек алдында иртәдән үк мәш киләләр. Ыгы-зыгы монда җәяүлеләр, машина белән узучылар, мәктәпкә баручы балалар. Инде берничә минуттан машиналар туктый. Бөке көн саен шундый хәл икән. Анда үтеп булмый. Ашык булганда яхшырак иде. Азат Бекташев барсына да күршедәге юлны ябулары сәбәпче ди. Шуңа күрә монда хәрәкәт итү кыенлаша. Өстәвенә җирле халыкка мәктәпкә балалар китерүче әти-әниләр өстәлә. Аның ыгы-зыгышында күп балалар китерәләр. Балаларны кем китерә? Хатын-кызлар ничек йөриләр?
bir-birini аңлый алмыйлар. Янашада Казанның 83-нче физика-математика лицейы Азат кебек монда иртән балаларын шәһәрнең төрле почмагыннан китерәләр. Нәтиҗәдә өч яклы каршылык барлыкка килә. Әти-әниләр бөкегә зурлана, җәяүләр машиналар күплегенә әҗерле халык эшкә соңга калуына. Перекрыли с той стороны проезд, и все едут в одну сторону. Монда берәр баланы таптамыйча, наверное, машиналар туктамас. Кыш көне вообще җир булмый, гололед. Машиналар тегеннән килә, моннан киләләр. Искитмәле монда галәмәт менә бу территория. Кирип чыга торган түгел инде. Юк инде, менә шушыннан җөрибез, балаларны илтәбез. Проблема якында гына ята югыйсә Рихерзорга 63-нче йорт янәшәсендә барлыкка килгән киртә. Рихерзорга урамының ана теге ягыннан килүчеләр нәкъ менә шушы урынга килеп төртелә күргәнең иштә менә монда әле хәзер бераз кор кыртлары ята, аның янәшәсендә менә шушындый таш, бетон блок урнаштырган арадымында кем алып килгән һәм ни өчен куйган, монысын бер кеше дә бүген төгәл генә әйтә алмый. Эзли торгач аның иясе табылды. Баксаң, нәкъ шушы Рихерзорга урамы 63-нче йортта яшәүчеләр карары нигезендә куелган икән бу. Идарә итү компаниясендә бу хакта беләләр. В связи с тем, что внутридомовой проезд... Әлеге йортның ишек алды үтеп йөрү юлына әйләнгән иде. Бу 63-нче йортта яшәүчеләр бик нык борчылды. Нәтиҗәдә алар йорт милекчеләре җыенын үткәреп, анда бетон блок кую турында карар кабул итте. Аларның моңа тулы хокукы бар. Әлеге чикләү ашыгыч ярдәм машиналары янгын сөндерүчеләргә киртә түгел, чөнки алар башка юлдан керергә мөмкин диләр идарә итү компаниясендә. Шуңа күрә мәсьәлә әти-әниләр балалары мәктәп бусагасына кадәр машина белән китермичә, җәя узатса гына хәл ителер мөгаен. Рахман, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз, салдагы минутларда. Росгвардия вәкилләре кискен көрәш төрендә ярыша. Готовились усердно, 3 месяца, 2 раза в день. Бокс ярышларын Илдар Сафилин да карап кайтты. Студентлар спектакль уйнай. Кызыгалар менә безнең рольдә уйнарга дип. Казанда беренче халыкара студентлар спектакле фестивале узачак. Бу турыда Фәйрүзә Мәҗитова. Узган ел ришвәтчелектән Россиягә 66 миллиард сумга якын зыян килә. Әлеге котышкыч саннарны бүген генераль прокурор үзе игълан итте. 2017 ел белән чагыштырганда зыян 66%-ка ук арткан. Шул ук вакытта Юрий Чайка ришвәтчелек белән көрәшнең нәтиҗәле баруын әйтә. Гаеплеләрнең милеген тартып алып, чыгымнарның яртысын кайтара алганнар. Узган ел иң күп ришвәтчеләрне Федераль иминлек хезмәте, Эчке эшләр министрлыгы, тикшерү комитеты хезмәткәрләре арасында ачыклаганнар. Гомуми исемлектә исә 16 мең кеше. Уңга да, сулга да диплом саталары. Башкаладагы бер вузның проректоры һәм кафедра мөдире белән суд каршына бастылар. 800 мең сумлык ришвәтне кем һәм нәрсә өчен биргән? Бу хактагы язманы Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Рособорнадзор мәктәпләрдә белем бирү сыйфатын тикшерә башлады. Алар елга 2 тапкыр барлык фәннәрдән оештырыла. Татарстанда бу атнада 17 белем бирү йортына экспертлар, кунаклар килүен көтәләр. Бу елы физик тәрбия дәресен карыйлар. Бүген белгечләрне Казанның 39-нчы һәм Алабуганың 8-нче мәктәпләрендә кабул иттеләр. Теманың дәвамы алдагы материалда. Алабуга шәһәренең 8-нче мәктәбе, спорт залында 6-нчы сыйныф укучылары. Гадәттәге дәресләрдәге кебек сәламләү һәм кайбер күнегүләрдән соң төп эшкә керешәләр. Физик әзерлек 4 юнәлештә күрсәтелә. Укучыларның волейбол я баскетбол, ГТО нормаларын тапшыруы, физик әзерлекләре тикшерелә. Гимнастикада исә алар үзләре теләгән 4 күнегүне сайлап ала. Экспертлар буларак башка мәктәпләрнең физик культура укытучылары катнаша. Бу күнегүләр ниндидер нәтиҗә тапшыру өчен ясалмый, билгесе аттестатка төшми. Сначала я выполнил круг. Бу күнегүләр комплексын ясау авыр түгел. Казанның 39-нчы мәктәбендәге физик тәрбия дәресендә дә бүген мөгаллимнәрдән тыш экспертлар Шәфкать Туташы мәгариф министры катнаша. Мәктәпләрдә белем бирү сыйфатын 12 апрельгә кадәр тикшерәчәкләр. Анда 1000 укучы катнашыр дип көтелә. Минем сыйныфташларым физкультура белән шөгыльләнә. Нико ул яшьләрне тәрбияли торган бер юнәлеш. Спорт белән шөгыльләнегез, чөнки ул сәламәтлек өчен бик әйбәт. Бу бик кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки балаларны физик тәрбия дәресләренә тартырга бик зур көчле мотивация була дип уйлыйм мин моны. Укучыларның күнекмәләр башкарганын күзәткән Рафис Бурханов түзмәде, үзе дә осталыгын тикшереп карарга булды. Рособорнадзор оешмасы оештыра, ул сайлап ала
үзе сайлап ала. Мәктәпләрне 17 мәктәпне сайлап алды. Бу юлы да 1000-га якын укучыны бәялибез. Һәм инде менә бу Нико дигән бәягә еге белән ОГАга кермәгән, ВПРларга кермәгән фәннәр керә күбесенчә. Соңрак экспертлар укучыларның күрсәткечләрен махсус реестрга кертәчәк. Ул билим бирү сыйфатын яхшырту өчен кирәк. Илшат Аюпов, Руслан Хуснетдинов, Рамил Зәкиев, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Санкт-Петербург һәм Севастополь музейлары Мәскәүнекеннән кызгырак. Россия дәүләт статистика федераль хезмәте шундый нәтиҗәгә килә. Бүген алар музейларга йөрү буенча лидер төбәкләрне атады. Әйтик, 2017 ел мәгълүматлары буенча беренче урынны Санкт-Петербург алып тора. Бу бер кеше музейга елына 5 тапкыр бара дигән сүз. Икенчедә Севастополь исемлекне Түбән Новгород дәвам итә. Россия башкаласы 6нчы урында урнашкан. Татарстан исемлекнең уртасында 1000 кешегә 1500 туры килә. 20 елдан соң яңартылып кабат Казанга кайта. 11 апрельдә бездә Михаил Глинка исемендәге халыкара вокалистлар конкурсы башлана. Соңгы тапкыр Татарстанда ул 1999 елда узган, 2014тән бирле бөтенләй үткәрелми. Быел Казанның зур концертлар залында 14 илнең иң көчле тавыш иясе көчен ашачак. 200дан артык катнашучы, аларның 33-ы Татарстаннан. Лауреатлар акчалата премия белән бүләкләнә. Иң зур сумма 300 мең сум. Моннан тыш Чайковский исемендәге вокалистлар бәйгесендә катнашырга да мөмкинлек бирелә. Казанда үтәчәк халыкара конкурсның жюриен Альбина Шахимуратова җитәкләячәк. Аңларга тиеш, халык та күрергә тиеш, югары сәнгатьнең нәрсә икән, чын сәнгатьнең нәрсә икән. Ул Казан өчен бик зур шундый мәгънә. Шуның өчен Казанда булу безнең өчен сөендерә. Дәрәҗәсе күтәреләчәк. Сәнгатьнең ул татар музыкасымы, рус музыкасымы, чит ил музыкасымы. Нефть химиясе белгечләре дә сәхнә тота белә. Түбән Кама нефтехим оештырган иҗат фестиваленең гала концерты узды. Яшьләр бәйгесендә җәмгыятьнең 30-га якын җитештерү коллективы катнаша. Алар җырлый, бии, шигырьләр сөйли, музыка коралларында уйныйлар. Чараның максаты яшьләрне иҗтимагый тормыш белән кызыксындыру. Танылган якташлары Николай Лимаев чорында ук предприятие хезмәткәрләре иҗат белән янып яшәгән. Төрле концертлар куйганнар. Хәзер дә остазларыбызның гырык-гадәтләрен дәвам итәсебез килә ди катнашучылар. Әйдә ТНВ конкурсына безнең телеканал беренче иҗади эшләрне кабул итә башлады. Беренчеләребез Азнакай белән Түбән Кама районнарыннан. Конкурс шарты буенча алар минем иң якын дустым темасына эссе язып җибәрде. Исегезгә төшерәбез, безнең каналда Әйдә ТНВ конкурсы бара. 19 апрельгә кадәр эссе язып җибәргә кирәк. Жюрины ничек шаккаттырга соң тулырак Айгөл Бәдретдинова. Нишлисең син, Салават? Айда ТНВ-га конкурс бара бит. Һәм катнашасы килә. Эссе яза алмыйм. Юкка борчыласың, син узган елгы җиңүчеләрдән сорарга кирәк. Нәкъ хәзер алар КФУның журналистика югары мәктәбендә белем ала. ТНВ хисабына укыйлар. Мин үземнең иптәш кызым турында яздым. Ихлас күңелдән. Каләм минем иң якын дустым. Нәкъ менә ул миңа булышты. Мин эссемне иң яхшы интернет дустыма багышладым. Таныш булыгыз, Инзилә, Алия, Сирене, алар Әйдә ТНВ-га 2018 конкурсы җиңүчеләре. Бүген ТНВ хисабына КФУның журналистика югары мәктәбендә укыйлар. Алар да узган ел эссе яза һәм иң югары балл алып 2нче турга үтә. Кызлардан киңәш. Эштәлегенә күбрәк игътибар итәргә тырыштым һәм үземнең дустым белән мөнәсәбәтләрне бераз юмористик формада язарга тырыштым. Гап-гади кешеләрне, минем яхшы дустымны, минем күршемне атый алалар. Ләкин менә безнең җиңеп чыккан кызлар арасында Каләм, интернет дуст дигән кешеләр бар. Миңа калса бу креатив. Әйдә ТНВ-га конкурсына иҗади эшләр 19 апрельгә кадәр кабул ителә. Минем иң яхшы дустым темасына язылган эсселарны экраннарда күрсәтелгән электрон адрес буенча җибәрергә кирәк. Исегезгә төшерәбез, бары тик беренче тур аша узган катнашучылар гына 2нче турга эләгә. Бер яктан караганда, минем якын дустым дигән тема бик гади һәм җиңел тоела, ләкин инде язу дәврендә киресенчә икәнен аңлыйсың. Шуңа күрә минем киңәшем шундый: баналь әйберләрдән баш тартырга һәм инде жюрины шаккаттырырга тырышырга. Күргәнегезчә, эссе язуның бер авырлыгы да юк. Иң мөһиме креатив, үзенчәлекле һәм бер кемгә дә охшамаган фикерләрне җиткерү. Кем белә, бәлки сез дә ТНВ
Алматадан грант тотып, журналистика югары мәктәбендә укырсыз һәм гомерегезне телевидениегә багышларсыз. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Студент-артистлар Казанда күрешә быел беренче тапкыр башкалада халыкара студентлар спектакльләре фестивале узачак. Ул Нәүрүз мәктәбе дип атала. Анда дөньяның төрле илләреннән актерлык һөнәре алучы егет-кызлар катнашыр дип көтелә. Татарстанда 10-гә якын уку йортының үз театры бар. Алар арасында иң яшь гастрольләргә йөрүче Казан авыл аграр университет халык театры. Фәрүзә Мәҗитова дәвам итә. Тәнәфестә рәкабатлыйлар, дәресләрдән соң да репетиция. Казан дәүләт аграр университетының Тургай халык театры артистлары бу. Туфан Миңнуллинның кулъяулык музыкаль комедиясын куерга әзерләнәләр. Саулармысыз? Исәнме, Данияр? Син нигә исәнләшмисең, балакаем? Узган елларда спектакльнең премьерасы әнә шулай аншлаг белән уза. Теләче районы Максабаш авылында уйныйлар. Театрның төп тамашачысы авыл районнарда. Гастрольләрдә елына 100 спектакль күрсәтелә. Гомумән студентларга нәрсәсе яхшы, бу гастрольгә чыгып, абыйда йөргәндә әйткәне дөнья күрү дип әйтте инде. Менә дөньяны күрдек инде. Искәндәр Галиябануда Хәлилне уйнар өчен гармунда өздерергә өйрәнә. Ә кулъяулыкта төп рольне башкаручы Алиянең монда укырга кергәнче бер тапкыр да спектакль уйнаганы булмый. Монда килгәч кенә Роберт абый мине шул рольгә сайлап алды. И менә шул хәлдән соң мин уйный башладым. Аграр университетның халык театрына быел 40 ел. Остазлары Роберт Галиев аны шуның кадәр җитәкли. Шәкерт артистлар ел сайын алышына. Каникуллары гастрольләрдә, дәрестән соң вакытлары сәхнәдә, яллары репетициядә уза. Шимбә, якшәмбе көннәрендә мин иртәнге 5-нче яртыда торам. Зур кәстрүл белән ашарга пешерәм. Аннан кибеттән тегесен монсын җыям. Менә шушында термос чәйникләр кайнап тора. Атзари да зари дигәндәй, төнге 11-12 яртыларга хәтле эшләдек. Студент спектакльләренең хәзер үз фестивале дә бар. Быел театр елына Казанда беренче тапкыр Нәүрүз мәктәбе дип аталган халыкара һөнәри форум ачылачак. С 10 по 16 июня 2000. 16 июньгә кадәр узачак. Анда Мәскәү, Баку, Алмата, Уфа, Казан студентлары катнашачак. Бу актерлык һөнәрне үзләштерүчеләр бәйгесе. Әлеге фестиваль Казанның 5 сәхнәсендә узар дип көтелә. Анда миллилек беренче планга куела. Ә аграр университет кебек үзешчән театрлар өчен дә быел махсус бәйге булачак. Фәрүзә Мәҗитова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Чыгарылыш ахырында гадәттәге чәйин кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин таныштыра. Илдар, хәерле кич, нинди кызыклы яңалыклар бар? Хәерле кич, Фәнис. Казанда бүген Росгвардия вәкилләре арасында бокс буенча чемпионат башланды. Ату һәм йөзү ярышында безнең Татарстан спортчылары призлы урыннарда. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Квартиры от 1 миллиона 700 тысяч рублей. Сувар Холдинг. Созидая во благо. Официальный дилер Татсун Марка объявляет недели роскошных предложений. До 15 апреля весенние скидки. Лови момент. Подробности по телефону 4 5 3 7. Новое ледовое шоу Ильи Авербуха. 24 апреля. Татнефть-арена. В автоцентре Марка весеннее обострение. Автомобили Nissan отдаем без наценки. Заберите свой Nissan без переплат на Чуйкова 54Б. Звоните 4 5 3 единицы. Напоминаем, в аптеках Фармленд выгодная акция. Скидки 20, 30, 50%. Аптеки Фармленд. Лови момент. Покупай прямо сейчас. Казанский государственный медицинский университет приглашает на День открытых дверей 14 апреля в 10 часов. Бутлерова, 49. Мин жюрины үз иҗатым белән шаккатырдым. Һәм ТНВ грантын оттым. Хәзер монда, КФУда, татар журналистикасында укыйм. Мин дә. Конкурс быел да була. Әйдә ТНВга. Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә стендка буенча дөнья кубогы этабы ахырына якынлашты. Россия җыелма командасында чыгыш ясаучы Татарстан кызы Екатерина Субботина җиңүче булып танылды. Хәзер ул алдагы сынау Россия кубогы этабына әзерләнә. Судагы спорт ярышларында да республика спортчысы беренче урында.
Татарстан спортчысы yüzü буенча Россия чемпионы Мәскәүнең Олимпийский бассейнында ил күләмендәге ярыш башланды. Беренче көнне 7 комплект медаль өчен көч сынаштылар. Республика егеты Александр Красных 400 метрга ирекле стиль белән yüзүдә алтын медаль яулады. Якташыбыз 400 метрны 3 минут 34,55 секундта үтте. Моннан шул июль айында Көньяк Кореяда узачак дөнья чемпионатына да сайлап алынды. Казанда бүген бокс буенча Идел буе төбәкләре арасындагы ярыш башланды. Тәртип сакчылары арасында әлеге спорт төре беренче тапкыр үтә. Шулай да булар өчен ят спорт төре түгел. Бокста көчле һөҗүм генә түгел, дөрес алым кулланудан да күп нәрсә хәл ителергә мөмкин. Бер сугудан да кешене аяктан ягып җиңү яуларга була. Монда һичшиксез югары физик әзерлек таләп ителә. Рингка чыкканчы да вакытны бушка уздырмыйлар. Спорт залында күнегүләр уза, әзерлек барышы да кискен ярышны хәтерләтә. По боксу мы проводим на первый раз. Нәкъ менә бокс буенча ярыш беренче мәртәбә үткәрелә. Спартакиаданы шул рәвешле төрләндерергә уйлады. Көндәшләрнең күбесе таныш, гомуми команда исәпләре буенча җиңү яуларга омтылалар. Готовились усердно 3 месяца. Әзерлек үтә дә җитди булды. Көнне 2 мәртәбә күнегүләр үткәрдек. Бик нәтиҗәле шөгыльләндек. Монда Идел буе төбәкләреннән иң көчлеләр җыелган. Оренбург, Башкортстан, Чувашия, Пермь, Татарстан, Удмуртия вәкилләре бар. Одна из главных задач этого мероприятия. Әлеге чарада төп максатларның берсе сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау. 100дән артык катнашучы үз төбәкләре данын яклап рингта көй сынаша. Бокс буенча ярышта барлык җиңүчеләр бу атнагында билгеле булачак. Бу атнада Казанның Батыр спорт комплексында дзюдо буенча Татарстан чемпионаты узачак. Ачылыш тантанасы шимбә көненә билгеләнгән. Кышкы спорт төрләре ахырына якынлаша. Чиләбедә сноуборд буенча Россия чемпионаты төгәлләнде. Сезонның ахыргы ярышларында Мәскәү, Санкт-Петербург, Башкортстан, Свердловск өлкәсе, Самара, Чиләбе һәм башка төбәкләрдән спортчылар җыелган иде. Татарстан данын яклаучы Владислав Хатарин ир-егетләр арасындагы төрдә көмеш медальгә лаек булды. Беренче урында Мәскәү сноубордчысы Михаил Матвеев, бронза Сахалин өлкәсе вәкиле Юрий Чемодоровта. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер моны чынга ашырыр. Данил сызык master.rf. Телефон 2-167-166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә, Буглаз, Накайда кояшлы 15 градус җыла. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Таныш, Алабугада сүрән көн булачак. Температура 16 градус. Төньякта Минзелле, Гәрҗә Мензелеевскида аяз һәм явым-төшемсез 15 градус. Төньяк-көнбатышта Орча, Кукмара, Болдашта булытлы, явым-төшемнәр булмый 11 градус җыла. Болгар, Бой, Чүпрәледә шулай ук явым-төшемсез, температура да шундый ук 11 градус. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубайда урыны белән кояшлы, явым-төшемнәр көтелми 15 градус җыла. Алда көннәрдә дә температуралар бераз күтәрелә. Нәтиҗәле дәвалау сәламәтләндерү процедуралары, хатын-кыз һәм ир авырларын дәвалау буенча уникаль программалар белән профсоюз әгъзалары өчен махсус ташламалар Бакирова шифаханәсендә. Бакирова туган җир курорты. Рәхәтләнеп дәваланасыз. Удивительно комфортный, уютный, целебный, очень вкусный. Санаторий для всей семьи. Бакирова. Наш санаторий. И вы скажете, я вижу. В этом месяце хирургия катаракты 38 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз» 202-202-8. Третий глаз офтальмология клиникасы менә инде 20 ел күз күремен яхшы халәтә сакларга ярдәм итә. Апрель айында гына катаракта хирургиясе 38 мең сум, бер күзне лазер белән дәвалау 16 мең сумнан башлана. Күз кабагы пластикасы 24 мең сумнан башкарыла. Башкалабыз Казанда болытлы, явым-төшемнәр булмый. 5 градустан 7 градуска кадәр җыла. Көньяк-көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлылыгы 79%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шихабова таныштырды. Алда көннәрегез уңышлы үтсен. Сау булыгыз.